Сәлем, дуслар. Сәлем. Бүгін бізде қонақта Сәләт Иске казан 2019 аланы директоры Булат Валиуллин һәм Айдаман Зильфия Хәсәнова. Сәлем. Менә Сәләт оешмасы ул бик зур гаилә. Сез бу гаиләгә ничек килеп кирдегез? Беренче аланыгыз нинди иде? Мин беренче җавап бирәм. Сәләт гаиләсе белән танышу минем 2011 елда туры килде. Минем татар теле укытучым Гөлнар апа Ришатовна мине Сәләт шәхес 2011 алында чакырды һәм мин аңа бу мөмкинлек өчен бик рәхмәтлемен. Һәм шулай итеп, мин беренче тапкыр Сәләт шәхес алында сәркеш булдым. Һәм хәзерге вакытта да инде ел сайын Сәләткә киләм. Менә инде сәркеш, Айдаман, өлкән Айдаман һәм хәзер инде директор булдым. Минем юлым Булат абыйны кебек аңкатлык бай түгел. Мин Сәләткә 2017 елда гына килеп кирдем. Ул безнең Болгар туган тел форумы иде, шулай ук Сәләт кысаларында уза. Болгар шәһәрендә һәм анда җибәрәләр менә һәрбер районнан актив балаларны, сәләтле балаларны. Менә мин дә үземне шулай хореография, уку өлкәсендә үземне актив күрсәттем дә, шуның өчен мине районыбыздан Арча районына җибәрергә булдылар. Шунда мин беренче сменам булды ул минем, Сәләт мөхитенә шулай килеп эләктем. Һәм анда ул Сәләт шундый җир, анда бер килеп эләксәң, сен аннан инде китмисең. Һәм менә башта Сәлкеш, Айдаман шулай рольләр шулай үсеп бара. Һәм бу сиңа ниндидер стимул да булып тора. Алга таба да Сәләттә шулай калырга телим. Хәзерге вакытта инде Айдаман вазифасын үтим. Алан юнәлеше кул эшләре һөнәрчелек белән бәйле. Бу кызларга да, егетләргә дә кызыкмы? Мин Иске казанда үзем Сәлкештә булганым бар. Һәм бу эшнән дә кызларга да, егетләргә дә кызыклы. Кемдер уйлый, менә кул эшләре белән кызлар гына шөгыльләнә. Миңа калса бу дөрес түгел. Бездә менә шундый мастер-класслар бар, остаханәләр. Алар каллиграфия мәсәлән, шулай ук агачта рәсемнәр ясау, агачтан кисеп шундый кичкенә значоклар, төрле аксессуарлар ясау. Бу егетләргә дә кызыклы. Шулай ук бездә ул юнәлеш белән генә шикләнмибез. Безнең күпләгән кичке көндезге чаралар кызларга да, егетләргә дә кызыклы. Ул шулай ук спорт һәм безнең татар мәдәниятен үстерү белән бәйле. Мин бераз аланның үткәрелү урыны турында да бераз сөйләп китәсем килә. Ни өчен Иске казан аланы дип атала? Чөнки шушы җирлектә элек Алтын Орда таркалу вакытында Иске казан җирлеге барлыкка килгән. Һәм ул шәһәр үзенә кул эшләре, һөнәрчелек белән, икътисад белән бик бай җир булган. Һәм шуңа күрә дә инде безнең аланыбыз һөнәрчелек һәм кул эшләре юнәлешен алып бара. Алан программасын төзегән вакытта нәрсәгә аеруча басым ясарга тырышасыз? Шулай ук Иске казан аланының төп юнәлеше ул балаларга, яшь үсмерләргә профориентация белән ярдәм итү. Чөнки безнең программага төрле остаханәләр керә. Ул кул эшләре буенча да, спорт чараларда, мәдәни күңелле чараларда һәм барлык аспектларны без туплыйбыз һәм шулай итеп программа төзибез. Менә Иске казан аланна Айдаманнар командасын җыйганда нәрсәгә игътибар итәсез? Беренчедән, Сәләт аланнарына Айдаман булып бару өчен һәрбер кеше Сәләт яшьләр оешмасының үткәрелә торган Айдаманнар мәктәбен үтәргә тиеш. Бу беренчедән. Икенчедән, Айдаман татар телен саф дәрәҗәдә белергә тиеш. Өченчедән инде алан юнәлеше безнең һөнәрчелек кул эшләре буларак, без шулар белән кызыксынган яшьләрне җыябыз һәм туплыйбыз. Айдаманнар мәктәбендә нәрсәгә өйрәтә? Мин быел үзем шушы мәктәпне үттем. Анда без 7 көн дәвамында бер базада яшибез. Без әле Айдаман булмаган булсак та, безгә бирелә пет ситуациялар дип атала. Шундый остаханә. Һәм без анда безнең белән аланда балалар белән булырга мөмкин шундый ситуацияларны чишергә тырышабыз. Безгә менә баш итәкләр, алар инде күп тапкырлар Айдаман булган кешеләр үзләре. Хәзер өлкән Айдаман һәм директор вазифаларын үтиләр. Алар безгә үзләренең Айдаман шундый тәҗрибәсендә булган кызыклы һәм мөһим ситуацияларны безгә өйрәтәләр. Аларны ничек чишергә, нинди алымнар кулланырга. Без алардан шундый тәҗрибә туплыйбыз. Шулай ук безгә кичке чараларны ничек ясарга, шәмчекләрне, балалар белән күмәк уеннар, аларны таныштыруга, дуслаштыруга уеннар шундый өйрәнәбез ясарга. Һәм шулай ук инде балаларны буш вакытта нәрсәләр белән аларны мавыктырырга,
Һәм менә миңа бик ошады, бик кирәкле, мөһим мастер-класс булды дип уйлыйм мин аны. Ул беренче ярдәм күрсәтү өчен ки безнең җәй көне эссе һавада гел, кояш астында. Һәм менә әгәр дә бала андый агын югалтса, менә шундый берәр ситуация килеп чыкса, моны ничек чишергә икән безгә шулай ук өйрәттеләр. Шулай ук минем әле әйтәсем килә, сәләткә әйдәманнар булып, бик күп яшьләр киләләр. Һәм күбесе алардан беренче тапкыр баралар. Гомумән сәләткә. Һәм әйдәманнар мәктәбендә аларны гомумән сәләт мөхите белән таныштыралар. Сәләтнең традицияләре белән, низамәтләре белән, принциплары белән шулай итеп матур итеп таныштырып китәләр. Бүген бездә кунакта сәләт Иске Казан 2019 аланы директоры Булат Люлин һәм әйдәман Зөлфия Хәсәнова. Иске Казан ул алан гына түгел, елда сәләтлеләр җыены булып тора. Бу җәйдә аны көтәргә буламы? Әйе, була. Ул безнең гадәттә сменаның ахырына таба. Үтә менә безнең бер атналык смена, шуның ахырына таба без үзебездә кунакларны көтәбез ел саен. Бу елда ул көтеләчәк. Анда килә безнең сәләт шәхес аланы, шул ук вакытта ул безнең үтә лайыш районында звездный базасында. Һәм алар безгә килгәч, анда шулай ук барлык менә кемнең теләге бар, сәләттә булган кешеләрнең, алар барысы да безгә шулай автобусга тулып, шундый, күңел ачырга дип киләләр. Иске Казан ул безнең төп сменалардан соң була торган смена. Һәм анда инде кешенчектер ял итәргә, һәм җәйгә шундый матур йомгак ясарга дип килә. Бу көн безнең бик шундый баетылган программа белән үтә. Монда мастер-класслар, КВН, спорт уеннары, сабан туй буенча ярышлар үткәрелә. Һәм шулай ук без шушы кыска вакыт эчендә бер көн булса да балаларга нидер белем бирергә тырышабыз. Безнең үтә остаханәләр, шулай ук тарих, татар мәдәниятен, татар телен үстерү буенча һәм башка төрле остаханәләр. Башка еллардан аермалы буларак, Иске Казан бу ел нәрсә белән шаккатырачак? Гомумән, соңгы елларда күп нәрсә үзгәрдеме? Рәхмәт сораугыз өчен. Бу елны, Алла бирсә, безнең үткән еллардан аермалы буларак балалар саны арттыру булачак. Шулай ук остаханәләр саны да күбәячәк. Һәм дә инде менә шундый актив абый-апаларыбыз да күбрәк булачак. Иске Казанга ничә яшьтәге сәл кешеләр бара ала һәм анда эләгү өчен нишләргә кирәк? Безнең алан 6-11 сыйныф укучылары өчен юнәлтелгән. Монда бару өчен бик җайлы, берничә этапны үтәргә кирәк. Ул безнең беренче чиратта portfolio-сәләт.ру сайтына керергә һәм анда үзеңнең анкетаңны тутырырга кирәк. Анда тутырганда иң мөһиме ул үзеңнең 3 ел эчендә ирешкән уңышларыңны тутыру, барлык дипломнар, грамоталар, олимпиадаларда, спорт, иҗат юнәлешендә булган төрле дипломнарны, никадәр бала активрак һәм төрле юнәлешләрдә үзен күрсәткән, шуның кадәр аның мөмкинлекләре күбрәк безнең аланга эләгергә. Һәм шуннан соң безнең бара отбор, сайлап алу этабы. Баштаклар һәм айдаманнар командасы аларны сайлап баралар. Һәм безнең ВКонтакте социаль җилтәрендәге группада безнең 2 атна саен яңа исемлекләр чыгып тора. Моннан соң инде балаларга килү мөмкинлеге туачак. Алар белән айдаманнар элемтәгә керәләр һәм безнең аланга чакыралар. Һәм тагын шуны әйтәсем килә. Хөрмәтле балалар, без сезне сәләт Иске Казан 2019 аланында көтеп калабыз. Гаризаларыгызны җибәрегез. Бик зур рәхмәт сезгә, безгә кунакка килгәнегез өчен. Бик зур рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Безне чакырганыгыз өчен һәм без шундый бүләк белән килдек, чөнки без буш кул белән йөрмибез. Безнең әйтеп киткәнебезчә, сәләттә күп очракта без кояш астында булабыз. Баш киемнәре ул безнең иң кирәкле бүләкләр, иң кирәкле атрибут. Сәләттә шуңа күрә сезгә дә аларны алып килергә булдык, безнең Иске Казанның махсус башлыклары. Рәхмәт бик зур сезгә. Нинди матур да. Киеп тә карый. Сиңа бик килешә Алия. Сиңа да. Дуслар, безнең тапшыруларыбыз дәвам итә. Бездән аерылмагыз. Дуслар, сез хәтерлисезме? Безнең ШАЯН ТВ каналында бәйге бара. Ләкин ул башкалардан аерылып тора. Чөнки сез бу бәйгедә катнашып, бездән матур, тәмле бүләкләр алудан тыш Үз исемегезне безнең тарих китабына кертә аласыз. Без сезнең белән бергә каналыбызга гимн язырга телибез. Сездән матур шигъри юллар, Бездән матур көй. бәйгенең шартлары. Беренчедән 4 юлы куплет язырга кирәк.
Берсе татар телендә, икенчесе урыс телендә һәм бер татар телендә кушымта. Икенчедән, аны безнең почтага җибәрергә кирәк. Бәйге 15 майга кадәр дәвам итә. Яшь чикләре юк. Шулай ук берничә вариант җибәрергә мөмкин. Җиңүчене бөтен дөнья беләчәк. Бәйге турында яңалыкларны Instagramда ШАЯН ТВ битендә карап бара алачаксыз. Достым, безнең белән бул. ШАЯН ТВны кара. Булырсың иң шәп бала.